Үткән ягъни бик шәп. Шуннан руководитель булды. Шуннан үзен монда районга алдылар. Шуннан мине калдырдылар. Ә аңарсы. Ә шуннан Флүр Фаридович сүз бирәм мин. Тагын әз генә ялгыштым. Флүр Фаридович сельхозхимиядә эшли иде ул вакытта безнең совхозга директор итеп тәгаенләделәр. Шул вакытта менә Ничек дип әйтергә? Өр-яңадан, өр-яңадан илһам алып, нык итеп тырышып эшли башладык. Шуннан бит инде Флүр Фәритович безгә барыбызга да рацияләр тоттырып куйды. Менә мин булам первый, секретарь парткома второй, главный инженер третий, главный агроном четвертый и так далее, и так далее. Шуннан обедка кайтып, чәй эчәем дисәң, малайны машинага утыртып куям. Третий дип әйтсәләр, улым, йөгереп кереп, миңа әйтерсең дип. Шундый заманнар булды. Инде мин обедка керсәм, третий ответ дип җибәрәм. Шул кадәр бик матур эшләдек, бик матур эшләдек. Совхоз нык итеп алга китте ул заманда. Күрәбез, сезгә зур рәхмәт килгәнегез өчен. Шулай итеп, шуннан бит инде үзе районга эшкә киткәч, урынына мине калдырып китте. Шулай итеп, мин тырышып Флүр Харисовтан калгач бит инде булганны еще дә шәбрәк шәсе китә бит инде, чтоб тырышып, тырышып эшләп, шулай итеп эшләдек. Сезгә зур рәхмәт, сезгә сүз, пожалуйста. Кадерле коллегалар, хөрмәтле хуҗалар, безне чакырган барыгызга да иң беренче әйтәсе килә организаторым, менә бу встречаны организовать зур рәхмәт сезгә. Потому что безнең уже то поколение, тот возраст, уже мало кому интересны мы, если в принципе-то так ведь. Да. Вот. Но тем не менее, ведь менә бүген очраштык. Таныдык һәрберебезне, күрдек, ишетәбез, таныйбыз. Это тоже большое дело. Большое дело. Менә мин әле уйлап утырам, мин 75 елның июнендә килдем Гафур районына. Ровно 50 ел. Монда минем яшәү, эшләү 50 ел булды. Элгәре бит инде без укыганда институтны беткәч, сорамыйлар, куда хочешь дип, куда надо дип әйтәләр. Так отправляли. Шулай бит, барыбызны да шулай. Язмыш, тормыш шулай. Ана Флүр Сванның бик легендарный йыры бар, Язмыш дигән әйбәт. Аны бүген җырлап ишетелер. Ана шул про нас это песня. Ну, 50 ел гомер эчендә күп вакыйгалар кичердек бит инде бергә-бергә без. Авыл хуҗалыгында эшләүчеләр бит инде алар. Ну, ничек дип әйтәем инде, теге обиженный кешеләр түгел инде. Но все равно очень тяжелый труд у всех был. Дөрес әйтәләр бит инде, в сельском хозяйстве богатым не станешь, горбатым станешь, дип әйбәт. Но тем не менее, бит тырыштык, эшләдек барыбыз да, авылны ташламадык, җирне ташламадык. Менә монда утырган егетләр бар да. Кулдан килгәнен барын да Гафур районында эшләргә тырыштык. Ну, мин үзем инде минем биографияне беләсез, кайда эшләдем, ничек, ну, можно не повторяться. Мин бер генә эпизод сезгә, вакытыгыз булса әйтәм. Иң рәхәт эшләве булды мин Гафури совхозында. Җирдә, халык белән, тем более Табынские. Это действительно уникальные люди были в то время, Табынские. Прекрасный совхоз был. Мин бер генә эпизод әйтәм, вспоминая одного человека. Помните Табынский мост, который стоит и сегодня? Было время, ведь солдаты приезжали на уборку, и в один день ко мне в кабинет заходит уборка гора, бывший военком Жуков, мәрхүм, если помните. Керде дә Филфарович ди, Тамендаров та юк, Кинзигулов та юк, айда встречать будем, делегация с военного округа, говорит, генерал-майор. Ну, поехали, теге, мост бит инде безнең Табынский, временный, деревянный. Баяклап килә ГАЗ-52 солдат, әллә генеральны күреп растерялся, Повесь на этом мосту. Зерно түгелде. Нигә? Белыйга. Без аптырап торабыз. Хәзер болар төшәләр, ике полковник, генерал, военком. Что за порнография? Что за мусор? Ну, такой мост, под который ездим мы, сөйләшәбез бит инде. А Виктор Иванович Поляков, если помните, во многих помнят, наверное, это великолепный человек был. Он был у меня замом. А еще тогда бы я каберка сөйләшәбез бит инде. Он такой шустрый был. Виктор Фаридович, айда попросим, чтобы понтонный мост военный поставили. Виктор Иванович. Это мы, да, попросим. Хәзер получилось так, оказывается, бу генералның через 2 дня день рождения. Да. Теге полковник әйтә бит инде. Охоту можешь организовать? Мы там можем. Почему не можем? Элек бит җәнлек күп. Чыктык, ике кабан аттык, фәлән түгән, элек бит кымыз эшләтәбез, ит, май, бал күп. Бер зур шкура медведя был, зирекләрдән китергән. Шуны мин миңа подарил генералга. Красивый, конечно, шкура большая. Шуннан генерал әйтә, будет вам понтонный мост. Шун бля, бетте, поехали. Мин бит Кинжиголову на следующем приезжаю, там Виндарову почему-то. Борис Моисеевич әйтәм, шулай, шулай, шулай. Китә ди, ул военныйларның сүзен, әкиятен сөйләп йөрмәде. Алар да, когда выпьют, хоть что могут обещать. Батач, бер көн, 10 көн үткәне, бер полковник, бер майор килеп керделәр. Проект надо готовить. Понтонного моста не будет, будем САРМ-2. Ди. Белмим, это что за САРМ-2 это? Оказывается, это среднеармейский мост дип атала икән. Правда, БУ, все, поехали в райком, значит, уже без меня, тут подключился райсовет, райком, архитектура, все. Но этот мост, говорит, буквально, ну, месяца три строили. Кто участвовал? Совхоз Гафурийский и сельхозтехника, основном, Саид Касымович, если помнишь. Вся наша техника там работала, кормились они совхозы все рабочие, общежитие начали жили. Ведь. То есть я хочу сказать, многие об этом не знают, что в то время можно было мост строить через реку Белую за одну шкуру медведя. Представляете, времена какие были? А сейчас что-то вот через речку построить, это проект на 100 миллионов будет стоить. Вот времена как поменялись. Понимаете? Вот. Вот такие вот времена были. Вот такие люди, как Поляков Виктор Иванович, это очень много таких людей, которые вот действительно вот и едином выражении, и практики очень много. Вот они просто все забыли сейчас. Просто все забыли. Сейчас многих живых нету. Многих живых нету. Которые вместе работали. Желаю им, пусть земля будет им пухом. Ну, каждый вот старался внести свою лепту, опять на Гафурийский район, да, вот кто на земле работал. Пусть земля будет им пухом. Ну, озак сөйләсем киләме бит, барыгызга да исәнлек, тазалык телим, иң беренче. Ана шул үзебез эшләгән әйберләр күпләр юк инде хәзер бит, бетте алар. Элек тә авыл хуҗалыгында җиңел түгел эшләргә, әле дә бик авыр, менә егетләр утыралар, которые яшьрәкләр бит работают, тоже не сладко. Но тем не менее, ведь сельскохозяйство могут работать только фанатики. Простые, ведь так просто гына человек не может работать в сельском хозяйстве. Шуның өчен минем тост за аграрников. За вас. Тоже басыр инде, басыр. Не колхоз сахар бирә, шикәр. Шуннан механизаторлар җыелышып бал коялар да, менә без утырган күк үзләре кунак итәләр бер-берсен. И мине әтидән килеп сорап алып китәләр. Ровно бер генә сәгатькә биреп тор инде, әзрәк бездә күңелне ачсын дип. Мине килеп алалар, китереп китәләр өйгә, конфет салалар карманга. И шулар белән уйнап йөрдем инде. Шунлыктан миңа механизаторлар колхозда Бик благодарны булдылар. Мин аларга бик якын идем. Гармуннан башка бит башка музыка да юк бит ул заманда. Гармун Бер нәрсә дә юк, бер нәрсә дә юк. Еще гармунчы да әле. Зачем ты? Это не дело, Dakikası bordo burası inanmaz. Әле туры килмәймен. Анауың өстә утырып уйнап. Балыклыга якын өстә утырып уйнап бар, мин дә килермен. Гармунчы дуслар, Ханиф абый, Габдулла абый, Рамил абый. Һәм дә Хәмзә абый. Һәм дә Сәет Касимович. Привет. Яңгыз Каен авылы. Гафури районы, Башкортостан. Давай, давай. Партия. Тут, тут уйна, мына мында уйна, уйна. Әйдә, уйна. Тиз генә бул. Син мин малайны ишеткәнеңме? Илшатны ишеткәнеңме? Юк. Үлде бит Илшат. Мин малай, забора. Былтыр мына күзгә ел була. Шулай булды. Әле табын Сызгырып гармун уйныйлар. Урамында сыздырып гармун уйныйлар. Урамында суларым, сызларым, борынгы җырларымда. Сагынуларым, сагышларым, борынгы җырларымда. Кәне сакта бергә үстек, бал тамырлары кебек. Үскән Үсеп җиткәч аерылышты төш балалары кебек. Гармунчы Шанир абый. Флер абый, баяныңны ал, әйдә, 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 баянын кая. Насыйрни күрәсен белмиде. Күгәрчен гөрлидер, балсызын уйнатырга. Әлдә әле дусларым бар, күңелне юатырга. Күңелне юатырга. Гармун уйный торган егетләр белән Кара, әле керә.